Seni kullarıma aldım. İki күзем яшькә тулышты. Көтүп алган бала яны һиндә. Һиндә халкым рухы, язмышы. Һәр бер каләм әһеле үзенең китабын язганда ниндәйдер изге уй максаттарды күз уңында тота. Бына мин дә яңа сыккан китабымда Күлсумгага ни булган дип аталган яңа китапта үземнең уй хисләремде укучыларыма yetkерергә тырыштым. Бында башлыса Ер-һыу атамаларына арналган шигырьләр урын алган. Ер-һыу атамалары дигәндә мин нимә әйтмәкче булам? Уларның күбеһенең исеме генә калган. Шунһы бик үкенечле. Хәзерге вакытта экологик проблемалар көндән-көн безне ныграк кысып килгән вакытта был турала язу бигрәк тә кирәкле, көнүзәк дип уйлыйм. Чөнки балалар гына түгел, хатта өлкән буын араһында ла, урта буындар араһында ла ер-һыуларның атамаһы онытыла бара. Топонимика ул безнең киләсәк буынга югалмайынса барып җитәргә тиеш. Уның күңелендә урын алырга һәм табигатькә, ер-һыуга булган мөхәббәт булып күңелендә калырга тиеш. Бына йылга һүзе менән язылган бик күп байтак кына шигырьләр бар. Йылга дигән бик зур исем, ул алкынып, ашкынып, дарьялай агып яткан һыу күз уңында тотыла. Үзебезнең уебызса. Бына безнең яктарда нишләптер теге зур һыулар булмаһа ла, шул бәләкәй генә инеш шишмәләрде лә безнең яктарда йылга дип атарга тырышкандар. Уларның үзенә күрә шул һыу сыганагына мөхәббәте тойылган дип уйлыйм инде мин. Бына мәсәлән, урман эсенән китеп барганда безнең Сыйган йылгаһы дигән йылга бар, шишмә. Шуны хатта мин Озын төбәк дигән ергә үтеп барганда шуннан аша атлап сыгып китәбез дигән һәмаграк инде. Уның бу бит йылгага охшамаганда дип бәләкәй сакта хатта һорау биргәнемдә хәтеремдә. Бына ошо ер-һыу атамалары минең күңелемә нисек килеп ингәне үзе бер тарих. Чөнки бәләкәй сакта без еләк емештәр йыярга йөри торгайнык. Безнең урмандарыбыз емеш-еләккә бай. Онда еләк, тау сияһе, ялан сияһе дип тә атала инде ул. Шуннан һуң вакыты менән бөрлөгән, үз вакыты менән миләш, баландар өлгөрә, муйыл өлгөрә, һәммәһенә йөри торган идек. Шулай ук миндеккә бара торган идек. Миндеккә барганда ла күрше-тирә әбиләр һәм ата-әсәемдәр менән йөргәндә лә, өләсәем менән йөргәндә лә, улар һәр вакыт бик изге эш башкаргандар дип уйлыйм. Чөнки һәрбер кайдалыр барып җитһәк, бына бу йер ошулай дип атала. Бына бу урын шулай дип исемләнгән. Менә безнең борын-борындан килә, безгә дип шуны һөйләп, үзләренә ярып барган балаларга менә шул арасында мин дә бар бит инде. Күңелемдә калганына шулар. Һәм тора бара инде. Ошо изге уй минең үземә лә уларны шигъри формала укучыларга тәкъдим итү теләге уянды. Бая әйтеп үткәнемсә, хәзер бит инде ер-һыу атамалары ысынлап та атамала гына калып бара. Уларны караһаң, ул Табанлы күл дигән мәсәлән бына күл. Ул безнең ата-әсәйләребез бәләкәй сакта булган әле ул. Без үсеп җитүгә, без бала сакта инде ул күлдең уйпат җире генә калган ине. Бына бик таш күле шулай ук. Уның исеме бар, үзе юк. Назыкай тау башындагы күлдәр безнең менә бар ине, Назыкай күле дип йөртә торгайнык.
Шунда барып кер юайник, матур булып шунда камыштар үсеп ултыра торгайны, эне карактар ысайны, шунда ук хау яландарла йөзеп йөри торган ине. Хәзер менә шулар әкият тамак иттереп һөйләргә генә калды. Исемдәре бар, ә үзләре юк. Бына нинди үкенечле уйлар миңа ошо китапты язырга этәрде. Шулай ук монда бала сактагы кызыктар, үскән вакыттагы үзебезнең төрле уендар, мәктәп елдары, компьютерга кагылган шигырым да бар минең. Сөнки бына минең улым 6 класста укыган вакытында больницага эләкте. Шунда дәваханала ятканда бер килгәнемдә миңа улым күзләрен шарымак итеп баскан, авызын ыслайткан, һүз һөйләй. Әсәй, беләһеңме, бер малай мәктәптән кайткан да дәресен әзерләп тә тормайынса компьютер артына ултырган, ата-әсәһе кайтканда инде ул йыгылып, ушын югалтып яткан булган дип һөйләве минең күңелемдә ниндәйдер авыр тойгылар уятты. Һәм балалар һәр нәмәлә сама белһендәр ине дигән уй теләк менән булмагыз компьютер колы дигән шигырьдә яздым. Шуннан һуң динопарктар куелды бит инде безнең бына Гафури паркында улар динопарктар. Онда карап торһаң, нисәмә миллион еллар элек яшәгән динозаврларны терелтеп безнең күз алдыбызга бастырып куйдылар дип әйтергә була. Һәм уны без кызыкһынып, кызым кызы һәм улдары минең ян-янсәрләрем менән бергәләп барып каранып, уларның инде истәре китеп, шулай ук үзебезгә лә ул бик кызыклы булды инде олыларга. Шул турала минең шигырьләрем бар. Онда әлбиттә динозаврларның исемдәрен һәрберен телгә алманым мин, сөнки дөресен генә әйткәндә ул балалар уны укый да алмай, әйтә дә алмай, уның тел һындырырлык исемдәр, шуңа дим исем менән динозаврлар гына дип алдым. Шигъри әкиятым да бар. Шулай кызыклы гына әйтеп язылды. Үземсә ошо китабымды мин китап һөйләүчеләргә, китап укучыларга тәкъдим итәм. Хүрәтле генә, матур гына ул. Һәркем үзе теләгән, яненә теләгән, үзенә кызыксындырган һорауҙарына яуап табырдай дип уйлайым инде, әгәр дә китапты алып укыһалар.